Гүргүр экеулери спектакль әзірліктер бара, да, кайчан буласы эле билгеле түгел, ләкин бик әзерләнәбез, көтүп калабыз, зарыгып көтәбез, чөнки беренче премьерада да бик ашкынып, бик уйныйсы килеп уйнадык, тырышканча булырдык, һәм инде алга таба да шундый стремление белән куерга, эшләргә бик көтеп калабыз. Сораучылар бармы, билетлар турында, качан куелышы турында? Спектакльне сораучылар бар, күп даже сораучылар бар. Качан Куелышы, кайчан куелышы әле билгеле түгел, чөнки дөньяда бит инде шундый пандемия событиялар булганга пока билгесез әле. Александр, коронавирус шундый узакка сузылды. Ниләр белән шөгыльләндегез? Иҗатыгыз тукталмадымы? Узакка сузылып китте, шул 3 ай булды буга инде бу. Аның шаклы өйдә утырган юк иде. Ну, вакытымны зрәгә итмәдем. Үземнең яңа проектлар өстендә эшләдем. Алла бирсә, концертлар юрга рөхсәт биргәч, алла бирсә, концертларда, фестивальләрдә яңа проектларны чыгарырга тырышырмын дип уйлыйм. Проектлар күп, эшләргә генә кирәк. Һәм инде шул карантин вакытында вакытымны зрәгә үткәрдем дип әйтә алмыйм.